Есенсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолы табиблары Кырым пациентінің гомерин саклап калганы өчен башка шәһәрләрдә һәм республикада яшәүчеләр Шолының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсен сайлыйлар. Хәрбиләргә ярдәм итү өчен 10 миллион сум махсус хәрби операция сугышчыларына эшмәкәр Шолының мактаулы гражданины җибәргән. Ағымдағы елның 2 декабрына қадар узган ел үшін милек салымнарын түләргә кирәк. Бүген мэрияда аппарат киңәшмәсендә бу хакта салым инспекциясы башлыгы Диана Сагыйдинова искә төшерде. Ярчылы халкына 320 меңнән артык мөрәҗәгать җибәрелгән. Кемнәр исәп-хисап ясарга тиеш? Бу сорауга җавапны чыгарылышның беренче материалында яңгыратырбыз. Узган ел өчен салымнарны автомобиль, җир кишәрлекләре, күчемсез милек объектлары хуҗаларына шулай кертемнәрдән процент белән керем алган банк клиентларына түләргә кирәк, әмма бу билгеле бер лимитны арттырганнарга гына каралган дип хәбәр итте салым инспекциясы башлыгы Диана Сагыйдинова. НДФЛ облагается общая годовая сумма процентного дохода за минусом необлагаемой суммы. Она рассчитывается по формуле 1 миллион рублей, умноженной на максимальное значение ключевой ставки Банка России из действовавших на 1 число каждого месяца в календарном году. Төп ставканың максималь әһәмияте 15% күләмендә билгеләнде. Салынмый торган минимум 150 мең сум тәшкил итә. Артык суммага гына салым салынырга тиеш. Банклар салым хезмәтенә һәр кертемченең барлык депозитлары буенча керем турында бөтен мәгълүматны биргән. Купил имущество, заплати налог. Купил автомобиль, заплати, пожалуйста, налог. Купил земельный участок, заплати земельный налог. Салымнарны оператив рәвештә салым түләүченең шәхси кабинеты яки дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинеты аша түләргә мөмкин. Агымдагы елда электрон форматта 199 мең кеше хәбәрнамә алды. Бу шул ук чор белән чагыштырганда 11%-ка күбрәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Халыктан йортларда җылылык мәсьәләсе белән бәйле барлык заявкаларда эшкәртелеп беткән. Алар ел дәвамында керә торган агымдагы разрядка күчкән. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә торак фондына җылылык бирү 30 сентябрьдә башланды. Барлык йортларда батареялар кайнар. Узган атнада дәүләт торак инспекциясенә нибары 3 шалтырату килгән. У жилищной инспекции есть какие-то с места? Включите микрофон. Добрый день, Наиль Гамбарович. По отоплению вопросов у нас нет. Все жалобы отработаны. На горячую линию за прошлую неделю поступил 3 звонка, тоже все было быстро. Сколько за прошлую неделю было? 3 звонка всего было, поступил на горячую линию, все было отработано. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары яңадан мөгҗиза эшләде. Шолы табиблары Кырымнан башка медицина учреждениеләре табиблары баш тарткан пациентның гомерен коткарган. Мондый операцияләр дөньяның 20 клиникасында гына үткәрелә. Шуларның берсе Шолының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә. Уникаль очрак турында тулырак һәм ни өчен башка шәһәрләрдә һәм республикаларда яшәүчеләр Шолының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсен сайлыйлар. Бу сорауларга җавап холдага минутларда яңгырар. Безумно благодарна доктору, потому что, я не знаю, такие золотые руки, но он просто гений. Элина Родинага 38 яшь, венада тромплар өчен тозак дип йөртелә торган кава фильтрны аңа ашыгыч рәвештә 12 ел элек Симферопольдә урнаштырганнар. Операциядән соң ул ел саен планлы тикшерү уза һәм аларның берсендә кава фильтр 7 кисәккә таркалган, ә берсе бөтенләй үпкәдә калган икән ачыклана. Ашыгыч рәвештә аңа операция ясарга кирәк була, ләкин Кырым табиблары катлаулы һәм сирәк операциягә алынмаганнар, чөнки зур куркыныч янаган. Я вышла на одну девушку, которая также приезжала и удаляла кавафильтр у Мурата Равильевича. Она его просто так расхвалила. Я настроилась. Муж распланировал всю поездку. Добирались мы сюда 3 дня с Крыма на машине. Вчера буквально произошла операция. И настолько быстро, настолько, честно, я не ожидала. Вот эти части, это все отломки. То есть вот один отломок стоит, второй, 3, 4, вот наверху 5. Мондай операцияләрне дөньяның 20 клиникасында гына үткәрәләр. Шуларның берсе Шолының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә рентген-хирург Марат Шәрәфетдинов башкара. Бу аның авторлык эшләнмәсе. Операция 2 сәгать дәвам итә. Табиб җимерелгән кава фильтрның барлык кисәкләрен чыгара. Сейчас у нас
есть возможность практически удалить, наверное, 99,9 всех возможных вариантов. То есть мы удаляли и полностью тромбированные фильтры, и разрушенный, и, видите, неудаляемый фильтр. То есть для нас это на данный момент уже не является каким-то безусловно невыполнимой операцией. Хәзер Илина Родинаны хастаханадан чыгарганнар һәм уй ире белән бергә өенә юл тотты. Анда аларны 2 уллары көтә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәрбиләргә ярдәм итү өчен 10 миллион сум, мондый сумманы махсус хәрби операция сугышчыларына эшмәкәр Яршолының мактаулы гражданины Сергей Рачков җибәргән. Ул моны үзенең юбилеена багышлаган. Ул 1 октябрьдә 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бу хакта бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә шәһәр башлыгы Наил Мәгдиев хәбәр итте. Бүген Шаулымыр Төньяк гаскәрләре группировкасы командующий генерал-полковник Александр Лапинның рәхмәтен җиткерде. Шулай ук шәһәр башлыгы Сергей Рачковка истәлекле бүләк 1 дәрәҗә бесстрашный күкрәк билгесе тапшырды. Шаулы эшкуары СВО сугышчыларына ярдәмгә 10 миллион сум юнәлдергән. Ул үзенең 65 яшьлек юбилеенда аларга бүләк ясарга карар кылган. Я хотел бы направить финансовые средства в связи с моим днем рождения на поддержку наших военнослужащих, находящихся в зоне специальной военной операции. На эти цели я решил направить 10 миллионов рублей. Впечатляет? Впечатляет. Шаулымыр искә төшергәнчә Сергей Рачков алтын йөрәкле кеше дип тә танылган. Эшкуарның хәрбиләргә ярдәм итүе 1 тапкыр гына түгел. Это далеко не первая помощь, которую мы оказываем. Было и до этого, и квадроциклы отправляли, и антидроны, и сетки, и генераторы. Ну, в общем, то, что людям действительно нужно. Потому что это спасенные жизни, это небольшое, но облегчение их тяжелого ратного труда. Ул вакытта эшмәкәр халык һәм армия бердәм дип билгеләп үтте. Һәм үз армиясын тәэмин итәргә теләмәгән халык чит армияны ошатачак диде ул. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу атнада иң озын эш атнасы 6 көн рәттән эшләячәкбез. Шимбә кыска эш көне булачак. Киләсе атнада киресенчә бәйрәмнәр аркасында өстәмә ял көннәре көтелә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне, 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясе көне. Шулай итеп 4-се, 6-сы, 9-сы, 10 ноябрьләрдә ял көнне булачак. 5 ноябрьдә кыска эш көне. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Группа компаний «Апельсин» 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в Cherry Апельсин. А при покупке Cherry 4 Pro 19% скидка от стоимости автомобиля. Cherry на Хасана Туфана 3. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.